Bak. Hey, min de yüze bilem nersesi var inan. Bak. Yigire, min de yigire bile bana. Hey, jilden jitiz jildiremeli. Hey, andını urdek nersesi aşağı diler. Hey, silesesin bir tuktamış ama. Hansın minden uzdur almışsın idi. Yok dostum. Mineyi betirek indi. Mine kubrek silesin. Bak. Aşağısın. Min aşağı bilmeyeyim şol. Yarar. Selam dostlar, selam. Mene urdek dostum bilen bahaslaşıp oturaydı gel. Kim ülgürrek, kim jitizdirek yenesi. Ol yüze bilemdi. Min de yüzem, ol yigirem, min de yigirem, ol siler, min siler şuga, min kıbık tinler yok. Nişik anlaşası değilsiz mi? Siz mi bitti? Gali mi biz? Yer yüzünde bütün hayvan isimliklerinin tilin anlayayım, alar bilen sileşebilem. Urdek dostum şimdi, ol ışağı bileyken, emi. Barıtık hıyaldağı da. Yarar urdek dostum. Bak. Sincinden ayı video bula, senin hakta video karıyız. Urdek матур һәм шыдамкыш. Ул казның һәм акышның якын туганы. Ләкин аларга караганда күпкә кечерәк. Үрдәкнең гәүдә озынлыгы 65 сантиметрга, авырлыгы 5 килограммга да җитәргә мөмкин. Бу кошның гәүдәсе киң, башы зур, койрыгы кыска, томшыгы киң һәм яссы. Тәпиләре ишкәк аякларга охшаган. Бармаклары арасында нечкә элпә бар. Үрдәк тиз йөгерә, яхшы оча. Шулай да ул иң беренче чиратта су кышы. Үрдәк бик шәп йөзә. Аны күлдә дә, елгада да, диңгездә дә очратырга мөмкин. Үрдәкнең гәүдәсе бер-берсенә бик якын итеп урнашкан каурыйлар белән капланган. Каурыйларда балавыз сыман мәддә бар. Ул әлеге кошның тәнен юешләнүдән саклый. Салкын көннәрдә аны җылытып тора. Үрдәкләрне Антарктидадан кала бөтен җирдә очратырга мөмкин. Кешеләр үрдәкләрне йорт кошлары итеп тота. Кыргый табигатьтәге туганнарыннан күпкә авыррак булганга, йорт үрдәкләре оча алмый. Ә менә суда бик шәп йөзә. Үрдәк яшел үләннәр, бижәкләр, бакалар, моллюсклар, су үсемнәре һәм ярмалар белән туклана. Кыргый үрдәкләр парларга, йорт үрдәкләре төркемнәргә берләшеп яши. Бер-берсе белән бакылдап сөйләшә. Шулай итеп алар куркыныч күлү турында хәбәр итә, яисә дусларын аралашырга чакыра. Үрдәкләр бик яхшы күрә. Күзләре башларының ян-ягында урнашканга, алдында, уңда, сулда һәм артында булган предметларны башын бормыйча да күреп ала. Йоклаганда үрдәк бары бер күзен генә йома. Булай итеп ул һәрвакыт йырткычлардан сакланырга әзер тора. Әмма үрдәкләр күпләп җыелган җирдә булганда һәм үзен тыныч хис иткәндә ике күзен дә йома. Үрдәк кешеләр карамагында 15 ел, кыргый табигатьтә 20 ел яши. Дөньядагы иң карт үрдәккә 27 яшь. Dostlar, tağın bir hikmetli yanalıq. Urdək rəxətlənib boz həm salqın qar üstündən yürüyorlar. Təpilər bilir, lop, nik deysiz mi? Çünki yanın təpilerindən nerv güzənəkləri yok. Şuna görə o salqınını sizmi. Qış günü urdək kursağız bir daptıramaq cəmi.
Білесің бі? Әне, көрдіңіз мәне? Мақтағаным, нәрсе, бұрның тағы да іскерек шейілді ме? Шылай, мақтаншық үрдәк, бұтбылдық үрдәк, тек тұрмас үрдәк деп юққағына сөйлемейлер, әкиетлер yazмилар ол достым. Шылай да, сен нәрсе? Мен әлі сеннен бір ай бірде үстінірек, ақылда, әйтіп тұрмаймен ярам. Тағын матурлық та, қарайын мен, ал шәшілергенен етіра сенден дейік. Икі нәрсе де үстін екен әлі мен сеніңнен. Үрдәк достым. Достар, сіз әлі мұнда мұны? Ярар, сау болыңыз, біз үрдәк достым білән сөйлешіп тұй алмаймыз бейді әлі. Шундан, бақ.